Hayırlı kеш Müslim televiziyyasında yoңалыклар чыгарылышы бүгін сізні мен Рәмилә Сәләмова сәләмлейм. Үзі Борис Чотнаның мөһим вакыйгалары турында кыскача. Бұл уңышын киметмәс өчен умартачылар белән агрономнарны гомуми киңәшмәсе үтте. Рапслар, багышлар шешу үзгәртте балма составын. Батырлыкка урын бар. Мәктәп укучылары белән узган батырлык дәресеннән безнең репортаж. Президент ярышлары. Шул исемдәге бәйгенең муниципаль туры төгәлләнде. Спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Районда крестьян фермер хуҗалыклары һәм авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативлары ассоциациясе советының күчмә утырышы узды. Республиканың төрле районнарыннан килгән кунакларны район башлыгы Альберт Хуҗин һәм Агромастер җитештерү компаниясе генераль директоры Илгиз Исламов озатып бирде. Утырышта фермерлар авыл эшмәкәрләре керем кертү, импортны алыштыру һәм башка мәсьәләләр буенча бай мәгълүмат алды. Тулырак Нойлә Салахова. Агромастер җитештерү компаниясында кунакларны биредә җитештерүче авыл хуҗалыгы техникасы белән таныштырдылар. Эретеп ябыштыру агрегатларны җыю, лазер белән эшләү цехларын, традицион классик катнаш чәчкечләрен һәм культиваторларны эшләү тәртибен күрсәттеләр. Бик күп запчастлар ясыйлар үзләре, менә бу безнең өчен файда бит инде, килеп завод бирәбез дә. Монда эшләтеп кайтабыз. Ерак ара түгел безнең. 100 километр бездән сезгә. Шуңа күрә бик уңай бу. Агромастер компаниясында импортны алыштыру буенча зур эш башкарыла. Моның шулай икәнлеген Татарстандагы дилерда ассызыклый. Татарстанның бөтен фермер хуҗалыкларында кулланырлык өчен җитештерелгән агрегатлар дип уйлыйбыз. Чит илнекеннән әйбәтрәк. Крестьян фермер хуҗалыклары өчен оештырылган семинарның нәкъ менә Агромастер базасында узуы район өчен файдалы. Чөнки фермерларга күрсәтерлек яңалыкларыбыз бар, ди район башлыгы Альберт Хуҗин. Безнең күрсәтергә, фермерларга күрсәтергә әйберебез күп. Һәм инде аларның берсе безнең генераль спонсорыбыз бу оешманың Агромастер. Менә үзегез күреп торасыз, күпме генә культиваторлар, яңа төрле кече фермерлар өчен дә, олы фермерлар өчен дә монда җитештерелә торган җиһазлар бар. Очрашуга килгән фермерлар да бик канәгать калдылар. Bunda kirabinde bir kimayetmiş uşak kattığımız özün Tataristan'da var ama bir ayında nindi buna şaşırga kardeşlerge niye teknikler içtiler ikisi. Bunun üstüne ve Tataristan'da şunday işler maytarı yaptığız bir kovasıyla. Семинарның пленар өлеше район мәдәният йортында узды. Утырышны Татарстанның фермерлар һәм крестьян хуҗалыклары ассоциациясе рәисе Камияр Батимиров ачты һәм семинарны оештыручыларга рәхмәтен җиткерде. Район башлыгы Альберт Хуҗин авыл хуҗалыгында эш барышы турында сөйләде. Агромастер җитештерү компаниясе генераль директоры Илгиз Исламовның утырышка үз карашы, үз мөнәсәбәте. Күп кеше белми, кайда нәрсә булганы, кайда нәрсә бар икәнен, менә ул обмен опытын шуның өчен эшләнә торган әйбер. Конечно, канәгать ул бит. Сезнең сине эште күрәләр, замечание ясыйлар, пожеланияларны әйтәләр. Мактап җибәрәләр. Ул бит инде шуның өчен яшисең, шуның өчен эшлисең. Киләчәктә дә мондай очрашулар булып торсын, тәҗрибә уртаклашып, кимчелекләрне күрсәтеп, яңалыкка омтылып яшәргә язсын. Нойлә Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Район умартачыларының традицион семинары узды. Умартачылар семинарда тәҗрибә, эш алымнары белән уртаклаштылар. Үзләрен борчыган проблемаларны күтәрделәр. Семинарда район хуҗалыкларының агрономнары да катнашты. Шул хакта Лилия Шәймиева репортажы. Җыелышта сүз рапска суларын агулау технологиясы умарталарны агулы мәддәләр тәэсиреннән саклау турында да барды. Агу белән күп шөгыльләнәләр. Умарталарга бик күп зыян килә. Җәйбегә тырышып эшлисең, көзгә карыйсың, уже шул теге кортлар бик нәгазәя. Багышларны күп агулыйлар бит. Аны шуларның җитешсен дип. Абзалы хуҗалыгы агрономы Рәшит Нигъмәтуллин үз чыгышында борчак басуларын арттыру хисабына быел хуҗалыкның рапс культурасын үстермәячәген, гербицидлар белән эш итәселәрен дә билгеләп үтте. Мөсиндә бүгенге көндә 358 хуҗалык умартачылык белән шөгыльләнә. Аларда барлыгы 5500 мең баш умарта гаиләсе яши. Умартачылык белән пенсиягә чыккан, 10 елда пенсиягә чыккач, шөгыльләнә башладым. Бай берлеге мине кода алып китте. Кода умартачы, шуңа булыша башладым да, шуннан умарталык белән заниматься итә башладым. Мин теге зур көчле умартачы түгел, bir уңгына умарта тотам. Умарта белән инде күпләп эшләү 90 елдан бирле. 100 умарта тота торган идем. Хәзер шул 170 умарта бар буга инде.
рапслар, гомбашлар шешу үзгәртте бална составын. Ул дагы 2 елда бол уңышы ойыруча мулдан булды. Быелда хуҗалыклар басуларны агу химикатлар эшкәрткәндә соклык чаралары турында онытмасыннар. Кортларга зыян салмыйчыгына эшләрен башкарсыннар иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бу атна вакыйга чараларга бой булды. Татарстан халыклары ассамблеясының райондагы вәкиллегенең һәм иҗтимагый советның киңәйтелгән утырышы узды. Утырышта узган елгы эшчәнлеккә анализ ясалды. Шараны иҗтимагый совет рәисе Рушат Султанов отчет чыгышы белән ачып җибәрде. Ул иҗтимагый советының 2022 елдагы эшчәнлегенә нәтиҗәләр ясады. 2023 елга планнар белән таныштырды, тәкъдимнәр кабул итте. Район тормышында тутырыклыкка, рухи бергәлеккә, дуслыкка хезмәт итү, районда яшәүче һәр милләтнең үз аңын үстерү, милли мәдәниятне, гореф-гадәтләрне буыннан-буынга тапшыру өчен әһәмиятле юнәлешләр дә бар. Районның иҗтимагый советы, Татарстан халыклары ассамблеясының муниципаль райондагы вәкиллеге дә үз алдына югарыда аталган максатларны куеп эшли. Җыелышта ассамблея вәкилләре дә катнашты. Вәкиллек җирлегебездә яшәүчеләрнең милләт буларак сакланып калуына, милләт-ара татулыкны тагын да ныгытуга юнәлдерелгән эш алып бара. Алар узган ел үз өлкәләрендә башкарылган эшләр турында, яңа проектлар хакында сөйләде. Безнең төп вазифаларның берсе ул үсеп килүче яшь буын турында кайгырту. Без ветераннар бу юнәлештә шактый эш башкарабыз. Эшчәнлек бу мәсьәләдә юк түгел. Үткәрелгән һәр чарада без иң беренче рәттә рухи, әхлакый һәм гражданлык патриотизмы тәрбияләүгә аеруча игътибар итәбез. Гореф-гадәтләр һәм милли мәдәниятьләр елкысаларында чараның икенче өлеше районыбызның милләтләре әзерләгән музыкаль чыгышлары белән үрелеп барды. Хәзерге вакытта без яңа Карамалы халкы әзерләгән мич котлау йоласыннан бер өлеш карыйбыз. Моңлы җыр биюләрдән тыш һәр милләт вәкилләре үзләренә хас йолаларны сәхнәләштереп күрсәтте. Тамашачылар чараның бу өлешен аеруча кызыксыну белән карады. Район башлыгы Альберт Хуҗин вәкиллекнең милләт-ара мөнәсәбәтләрен популярлаштыру буенча иҗтимагый советның уңышлы хезмәт куюын билгеләде. Халыклар ассамблеясының активист вәкилләренә район җитәкчелегенең рәхмәт хатлары һәм истәлекле бүләкләре тапшырылды. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Районда команда штаб укулары үтте. Гадәттән тыш хәлләрне кисәтү һәм бетерүнең бердәм дәүләт системасы идарә органнары һәм көчләре белән узучы команда штаб өйрәнүләрендә ашыгыч ярдәм, янгын сүндерү, газ хезмәтләре, электр челтәрләре җәмгыяте катнашты. Өйрәнүләр язгы ташуны исән-имин үткәрү максатында әзерлекне тикшерү йөзеннән оештырыла. Торак пунктларны, социаль-икътисади объектларны табигый янгыннардан саклау буенча да өйрәнүләр уза. Учения проводятся с целью предупреждения и ликвидации последствий, связанных с природными пожарами и подтоплениями. Населенных пунктов, отрезанных водой, нет. Есть 2 населенных пункта, подверженных подтоплению. Это село Муслюмово и село Большой Чекмак. И есть 1 населенный пункт, который подвержен лесным пожарам. Это Нарат-Асты. Мен бик күп елларын шушы янгын сөндерү өлкәсендә эшлим. Һәм менә шундый ученияларны, ниләрне күбрәк үткәрергә кирәк, һәм аларның файдасы бар. Менә кешенең оешмаларның тиз генә җыелып бетүе бик әйбәт һәм кирәкле. Өйрәнүләрдә янгын коткару подразделенияларының шәхси составы, гадәттән тыш хәлләрне кисәтү һәм бетерүнең бердәм дәүләт системасының территориаль подсистема көчләре дә катнашты. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Рус Шуган мәктәбе территориясында 3 музей эшли. Музейларны Рус Шуган мәктәбе директоры Фирдәүс Фәрхетдинов җитәкли. Ул президент грантлары фонды конкурсында җиңү яулады. Грант средстволарына 50 еллык тарихы булган музейда ремонт эшләре башкарылган. 2019 елның 24 мартында Авыл ихатасы музее үзенең ишекләрен ачты. Ярты гасыр элек төзелгән музейда президент гранты хисабына заманча җиһазландыру эшләре үтте. Капка коймалар төзелде. Туган якны өйрәнү музее, Авыл ихатасы, Авыл мәгарифе тарихы музее Рус Шуган мәктәбе территориясендә урнашканнар. Музейлар җитәкчесе Фирдәүс Фәрхетдинов сүзе буенча, теләгән һәркем килеп музейлар белән танышырга мөмкин.
территориядагы 2 музей президент грантлары хисабына 19 һәм 21 елларда төзелде. Матбугат үзәгенә бик зур рәхмәтем бар, чөнки 2 проектны да эшләгән вакытта, реализовать иткән вакытта безнең информационный спонсорлар булып именно Муслим телевидениесе, Авылутлар һәм Сельские огни газеталары торды. Туган якны өйрәнү музеенда булган иң кыйммәтле хатирәле бүләк белән дә танышып киттек. Ул да булса Советлар Союзы герое Петр Днепровның әтисе Алексей Паганкинның Георгий крестлары медале. Әлеге хәрби бүләк белән Кызыл армияче Япон сугышында күрсәткән батырлыгы өчен бүләкләнгән. Күптән түгел авыл ихатасы музеенда сәгатьләр күргәзмәсе ясалган. Стендта 80-гә якын кул, дивар, каңгырау башлы өстәл сәгатьләренә урын табылган. Авыл халкы хәтта 50 еллык экземплярларда алып килгән. Бу сәгатькә минем уйлавымча ким дигәндә 50 ел. Рус Шуган мәктәбендә төрле елларда балаларга белем биргән укытучыларның материаллары да җыелып бара. Методик ярдәмлекләр, төрле җыентыклар, сыйныф журналлары, физика кабинеты өчен укыту җиһазлары барысы да Авыл мәгарифе тарихы музеенда сакланган. Районыбыз музейлары халыкны рухи һәм матди яктан баету максатыннан эшли. Тарихын өйрәнергә һәм искә алырга теләүчеләр өчен Рус Шуган авылы музейларының ишекләре һәр вакыт ачык. Рамиля Сәләмова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Рамазан айы башланды. Ел сайын Рамазан алдыннан ислам беренче адымнар курслары оештырыла. Быел бу чара 6-нчы тапкыр үткәрелде. Курсларның йомгаклы дәресеннән Найля Салахова репортажы. Ислам дине ул мәрхәмәтлелек. Ислам дине ул рәхмәтлелек. Җәмигъ мәчетендә Татарстан Республикасы мөселманнарының диния нәзарәте Муслим мөхтәсибәте тарафыннан үткәрелгән курсларга 19 февральдән башлап теләгән һәр кеше йөри алган. Атнага бер тапкыр уздырылган очрашуларда нәрсә ул ислам, исламның беренче баганасы, намаз, таһарат, ураза тоту һәм закат түләү, хәләл, харам һәм хаҗ мәсьәләләре каралган. Исламның беренче адымнары дигән проект башкарылып килә. Һәм инде шул проектта инде без халыкка 5 дәрестә ислам диненең матурлыгын, аның кыйммәтлеген һәм нәрсә иң әһәмиятлесе, менә шушылар турында кешеләрне җыеп, шуның белән сөйләшәбез, әңгәмә корабыз. Укулар ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен аерым оештырылган. Ир-атларга Муслим, авыл мәчетләре имамнары дәресләр биргән, хатын-кызларны исә Гөлсинә Сәхбетдинова укыткан. Курсларда теория гына түгел, практикада өйрәнелгән. Мөселман 5 әйберне үтәргә тиеш инде. Иң беренче иман китерү, намаз уку, ураза тоту, хаҗ кылу һәм әгәр дә инде мөмкинлеге була икән зәкят түләү. Муслимыбездә мин әйтер идем, күбәя бара иман китергән кешеләр. Курсларның соңгы көнендә имам хәзрәт Соңгатуллин Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтле төшенчәсен аңлатып вагаз укыды. Катнашучылар хәзрәткә кызыксындырган сорауларын бирделәр. Тыңлаучыларның белемнәрен тикшерү интерактив формада узды. Һәр кешегә курсларны узу турында шаһадәтнамәләр, истәлек бүләкләре тапшырылды. Очрашу мәҗлесе Коръән ашы белән тәмамланды. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Дәрестән тыш чаралар еш уза. Район үзәгендәге мәктәпләрдә белем алучылар өчен батырлык дәресе үтте. Дәрескә махсус кунаклар да чакырылган иде. Зифа Басыргы исемендәге район мәдәният йортында узган батырлык дәресенә район мәктәпләреннән 8-11 сыйныф укучылары килде. Бүгенге дәрескә махсус кунак булып районыбызның актив егете Метрейле Рүзәл Минхаҗев чакырылды. Мәктәп укучылары Рүзәл Минхаҗевны тың калып тыңладылар. Ул укучыларга мобилизацияләнгән егетләрнең тормыш көнкүреше, батырлыклары турында сөйләде. Минем төп хыял аларда инде патриотлык хисен уяту, туган җирне ярату, туган илебезне хөрмәт итү, туган телдә сөйләшү, үзебезнең Муслимебезнең исемен горур күтәреп йөрсеннәр киләчәктә. Бездән соң да улгайгачтан нашы яшьләргә карап, безнең арттан горур егетләребез бара икән дип сокланырлык безнең. Дәрестә бүгенге көн проблемалары да күтәрелде. Бүген балалар да, өлкәннәр дә гаджетларсыз яши алмый. Балаларның укуы һәм социальләшүе гиперинформация шартларында уза. Мәгълүмат төрле, һәм аның күпчелеге социаль челтәрләр аша таратыла. Иҗтимагый совет рәисе Рушат Султанов та шул хакта искәртте.
Bizning maktablarimizda, maktabdan tış şaralarda balalar bilan, hatta әтиәниләр bilan da şaralar uyushtirganda maqsadchan tematik şaralar o'tkazish muhim. Oq bilan qorani ayirga, yaxshi bilan yomonni ayirga үйрәтү ol endi maktablarning da, ota-onalarning da ham jamoatchilikning da burchi deb sanayman. Батырлык дәресләре һәр даим оештырыла. Бу дәресләрнең максаты укучыларда ватанпәрвәрлек һәм намус кебек сыйфатларны тәрбияләү. Минемчә батырлык дәресләре әлбәттә кирәк, чөнки ул балаларга әхлакый үсеш бирә. Әлбәттә миңа Рүзәлә абыйның чыгышы бик ошады. Дәрес музыкаль чыгышлар белән үрелеп барды. Талантлы егетләр Илназ Мирзаханов һәм Эльвир Габдрахманов моңлы җырлары белән тамашачыларны җәлеп итте. Дәрес узагында укучылар үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап алды. Рамиля Саламова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Балалар белән узган тагын бер чара. Юл хәрәкәте иминлеге буенча яшь инспекторлар хәрәкәте эшли. Яшь инспекторлар төрле бәйгеләрдә дә катнаша. Кызыл, сары, яшел бәйгесе Муслим гимназиясе базасында узды. По дороге вот кошмар, для прогулок тротуар. Кызыл, сары, яшел исемле район агитбригадалар конкурсы юлда иминлекне пропагандалау. Юл хәрәкәтендә тәртипле, законга буйсынучы катнашучыларны тәрбияләүгә юнәлдерелгән. Бу конкурс быел ЮИТ хәрәкәте оешуга 50 ел тулуга багышланган иде. Нинди генә чаралар үткәрелеп торса да, барыбер юлларда балалар катнашында хәрәкәтләр булып тора. Муслим районы статистикасы мисалында да без моны күрәбез. Мондый чараларны үткәрү бик кирәк, чөнки балалар мондый чаралар вакытында оң белем алалар юл иминлеге буенча. Мин гел бәләкәй чактан ук bütün правилаларны беләм, әниләр өйрәтә. Мондый әйберләрдә катнашам. Минем bütün киемдә дә якты торучы әйберләр бар. Менә если төнлә чыгам икән бер машина күрә, сепидләрдә дә бар. Конкурста Муслим районының яшь хәрәкәт инспекторларының 12 отряды катнашты. Отрядлар юл билгеләре ышанычлы дуслар темасына чыгыш ясады. Жюри карары буенча беренче урынга Муслим лицейның ЮИТ отряды лаек булды. Икенче урында Күбәк, өченче урында Муслим гимназиясының ЮИТ отрядлары. Лилия Шаймиева, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Президент ярышлары Россия күләм бәйгесе 2010 елдан бирле үткәрелә. Районыбыз укучыларының әлеге бәйгедә җиңү яулаганнары да бар. Бу көннәрдә президент ярышларының муниципаль этабы узды. Жирәбә нигезендә быел ярышта 5нче сыйныфлар катнаша. Президент ярышларының муниципаль этабында укучылар ГТО нормативлары тапшырды. Бәйгедә район мәктәпләреннән 7 команда көчләрен сынады. Ачылу тантанасында катнашучыларны Муслим районы буенча ГТО администраторы Расул Фаттахов сәламләде. Ул укучыларның бәйгегә әзерләнеп килүен ассызыклады. Бу ярышта җиңгән команда инде безнең. Дальше республика ярышына барачак, финал ярышларына. Финал ярышларында җиңеп Анапа шәһәрендә Россия финал ярышларында катнашырга тырышабыз инде. Шунысы мөһим, президент ярышлары Олимпия чемпионнарын тәрбияләү өчен генә оештырылмый, спорт чаралары балалар һәм олылар арасында сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауга, тәрбияләүгә зур өлеш кертә. Командада 3 кыз, 3 малай. Һәм алар көч буенча, сыгылмалылык буенча, җитезлек буенча һәм чыдамлылык буенча тестлар бирәләр. Бу катлаулы, моның өчен ел буена әзерләргә кирәк. Хәтта ел буена түгел, беренче класстан ук инде без аларны шушы ярышларга әзерләп киләбез. Әлеге бәйге инде берничә ел рәттән уза. Быелгы ярышларда укучылар 7 төр ГТО нормативларын тапшырды. Спорт сөюче егет кызлар ярышларга әзерлекне сентябрь аеннан ук башлаган. Бу ярышка килдем, монда бик рәхәт, күп кеше һәм бик матур. Спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Һәм көчле буласы. Укучылар тапшырган нормативлардан карап җиңүче команда белгеләнде. Нәтиҗә буенча Муслим лицейның 5нче Б сыйныфы егет кызлары апрель аенда Түбән Кама шәһәрендә узачак зона турында катнашу хокукына лаек. Рамиля Саламова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.
Тагын бер спорт ярышы Мәгариф идарәсе кубогына көрәш ярышлары узды. Анда безнең иҗат төркеме дә катнашты. Ярышларда районның гомуми белем бирү мәктәпләреннән барлыгы 50 көрәшче катнашты. 2012-2014 елгы балалар арасында спортның бу төре белән систематик рәвештә шөгыльләнүчеләр, яңа гына келәмгә басып килүчеләр дә бар иде. Тим районда ярышлар бик активны эшләп килә. Һәм инде хәзерге вакытта инде балалар ярышларга бик актив йөриләр. Үзләренә инде киләчәктә стимул куялар. Яңадан инде ярышларда команда җиңәргә. Миңа 10 яшь. Без көрәшкә йөрибез. Безнең укытучы көрәштә Расул Керамович. Безнең көрәшче буласы килә. Үскәч. Команда зачетында Мөслим лицей көрәшчеләре командасы җиңүче булды. Мөслим гимназиясе командасы 2нче урында, 3нче урында Түбән Таба мәктәбе, 4нче урында Олы Чакмак урта мәктәбе. Җиңүчеләргә һәм призерларга шәхси һәм команда зачетында кубоклар, медальләр, мактау грамоталары, акчалата премиялар тапшырылды. Безнең төп максат шушы ярышта буларны определить итеп, иң яхшыларын дальнейшем инде нык итеп, матур итеп әзерләргә республика ярышларына максат шундай. Һәм аларга сәламәтлек телим дә инде. Һәм яхшы күрсәткечләр телим. Үз үлчәү урлыкларында Мөслим лицейннан Айдан Сәйдгалиев, Айгиз Рәхимов, Әмин Рәхимов, Ойрат Латыйпов, Олы Чакмактан Нурислам Гарипов, Мөслим гимназиясеннән Тимур Шаймарданов, Искәндәр Сәйдгалиев, Станислав Тухбаев җиңүчеләр булды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рәмилә Сәләмова сезнең белән сау булашам. Алда сезне иманыбызга кайтыйк тапшыруы көтә. Исән-имин булыгыз.